Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Татар телен дәүләт теле буларак саклап калып булырмы? Казандагы җыелыштан инде резолюция кабул иттеләр. Мәскәү проспектын төзекләндерү ахырына якынлашты. Шәһәрдәшләрдән нәрсә борчый? Мәктәп укучыларының әти-әниләре өчен мәдәни чаралар оештыралар. Икенче гимназиядә махсус клуб ачылды. Бүген Казанда мөһим резолюция кабул ителде. Ул мәктәпләрдә рус һәм татар телләрен укытуны җайга салуга кагыла. Җыелышта Татарстан премьер-министры Алексей Песошин, мәгариф һәм фән министры Энгель Фаттахов, рус теле һәм әдәбияты, татар теле һәм әдәбияты методик берләшмәләре җитәкчеләре, ата-аналар комитетлары вәкилләре, шулай ук Татарстан дәүләт хакимияте һәм иҗтимагый палата, фәнни оешмалар вәкилләре, Идел буе халыкларының милли мәдәни автономияләре җитәкчеләре катнашты. Алар кабул иткән резолюциядә төп 3 пункт бар. Бу 2018 елның 1 гыйнварына рус телен өйрәнү күләмен Россия мәгариф һәм фән министрлыгы кабул иткән дәрәҗәгә җиткерү. Икенче, 10-11 сыйныфларда татар телен укытуны ирекле нигезгә күчерү. Өченче, 1-9 сыйныфларда татар телен Татарстан Республикасы дәүләт теле буларак мәҗбүри укытуны тәэмин итү. Әлеге резолюция Россия мәгариф министрына җибәрелә. Мәскәү проспектын куллануга тапшыруга санаулы көннәр кала. Моңа кадәр юлларны бер тапкырда капиталь төзекләндермәгәннәр. Ремонттан соң юллар өр-яңа кебек, әмма тавыштан саклаучы экраннар һәм светофорларга карата фикерләр төрле. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. 62-нче комплекста һәм Орловка бистәсендә урнашкан йортлар каршына тавыштан саклаучы экраннар урнаштыралар. Конструкцияның озынлыгы 150, биеклеге 5 метр. Шәһәрдәшләрнең моңа карата фикере төрле, әмма әлеге экраннардан башка Мәскәү проспектын кабул итмәсләр иде. Мәскәү проспектының проекты ул реконструкция булгач, ул проект экспертиза узарга тиеш. Без документларны экспертиза биргәч, анда иң беренче менә шундый требование булды. Орловка ягыннан һәм 62-нче комплекс ягыннан домнар арасында шундый шумозащитный экраннар булырга тиеш дигән. Нариманов урамында 2 урында светофор урнаштырганнар. Алар Мәскәү проспекты һәм Шамил Усманов урамы киселешендә. Җәүлеләргә юл аша чыгар өчен 1 минут 5 секунд бирелә. Машиналар исә әлеге шартны 30 секунд эчендә узарга тиеш. Бу уңайлы түгел ди машина йөртүчеләр. Нет, пробка будет. Нет, конечно, я так считаю. Потому что здесь не магистраль, в смысле, проезжая часть. Проходимость не очень большая. Моны без көн сайын ГИБДД белән мониторингта тотабыз. Светофорлар, алар бүген ничек куйдык, гомер буе шулай эшләр дигән сүз түгел. Шәһәрдәге бүтән светофорлар да алар вакыт үткән сайын менә шул шәһәрдәге автомобильләрнең йөрүенә карап, потокка карап үзгәртеләчәк. Юлчылар үз эшләрен битерде диярлек. Хәзер проспектны яшелләндерү белән шөгыльләнәләр. 27 октябрьдә проспектны республика президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында ачарга тиешләр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шоулы Казан, Төмән, Ижевск шәһәрләрендәге юл хуҗалыкларын югары бәялиләре. Бу хакта Россия хөкүмәте каршындагы финанс университеты урнаштырган юл хуҗалыгы торышы турындагы тикшерү мәгълүматлары раслый. Социологик сораштыру Россиянең 38 шәһәрендә уздырылган. Җәмәгать транспорты эшеннән канәгатьлек рейтингында Яршалым 10-нчы урында. Казан 3-нче урынны алган. Сораштыруда һәрбер шәһәрдән 600 кеше катнашкан. Шалуда әти-әниләр өчен хәят клубы ачылды. Аны балалары 2-нче гимназияга йөрүче әти-әниләр оештырды. Беренче очрашу гимназияның актлар залында узды. Биредә Галәскәр Камал театры артистлары Илдус Габдрахманов, Венера Шакирова, Луара Шакирҗанова да катнашты. Беренче очрашу булуга карамастан зал тулы иде. Әти-әниләр бергә клубның максатларын да билгеләде. Бу ниндидер көндәлек тормышта булган мәсьәләләрне, ниндидер проблемаларны шишу белән бер рәттән, шулай ук ата-аналарның аралашуларын киңәйтү, алар арасында тагы да дуслыкны ныгыту һәм шул ук вакытта милли рухлы ата-аналар тәрбияләүне максат итеп куя үзенә. Без монда әти-әниләр белән аралашып, балаларны тәрбияләү мәсьәләләрен күп кенә кагылган сорауларны шунда хәл итәбез. Беренче очрашуга Галәскәр Камал театры артистлары килде. Без мондай аралашуга бик шат ди Казан кунаклары. Әти-әниләр өчен концерт номерлары тәкъдим ителде. Алар артистларга театр турында кызыксындырган сорауларын бирә алды. Ниндидер сәхнә кешесе, сәнгать кешесе тартып тора бит инде ул. Һәм алар театрның үзендә эшләгән кешеләр өчен дә бик кирәкле.
Тамашачының нинди караш белән сиңа каравы, аларны нигә кызыксындыруын күрәсең, аларның ни белән яшәгәнен якыннан сизәсең. Мондый очрашулар даими рәвештә оештырылачак. Клубка алга таба да танылган шәхесләр киләчәк. Галиәскәр Камал театрына килгәндә исә чалаларны февраль аенда гастрольләр белән көтә. 26 февральдән 4 мартка кадәр безнең шәһәр сәхнәсендә театрның репертуарындагы иң уңышлы спектакльләр куелачак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шагыйрә, язучы, тәрҗемәче, журналист Әлфия Сидиковага 60 яшь. Энергетик мәдәният сараенда талантлы шәһәрдәшебезнең иҗат кичәсе узды. Юбилярны каләмдәш дуслары, шәһәр җитәкчелеге, яраткан укучылар тәбрикләде. 1000 яшьлек кыз Әлфия исеменең мәгънәсе шундый, зур иҗат планнары белән яши. Әлфия исеме гарәпчәдә 1000 яшьлек кыз һәм 1000 юллык поэманы аңлата. Исемеңне аклар өчен 1000 юллык поэмаңны язасы көннәрең алда, туктыйсы түгел ялга. Каләмдәшләрнең наказы язарга һәм язарга. Әлфия Сидикова хәзер 20дән артык китап авторы. Бу шигырьләр туган яктаныш, аның тарихы, кешеләре турында басмалар, русчадан тәрҗемәләр. Безнең татарларда нинди асыл сыйфат бар? Әлфия шул хас. Тырышлык, чигенә белмәү, тез чүкмәү. Әлфия Сидикованың беренче шигырьләре КамАЗның төп конвейерында эшләгән вакытта басыла. Ул әдәбиятка тормышның үзеннән килгән кеше. Шуңа да иҗаты халыкка якын, аңлаешлы. Үзегезнең иҗатыгыз белән Тукай традициясын дәвам итүче безнең шагыйрәбез һәм менә сезгә шундый күптән түгел генә дөнья күргән Габдулла Тукайның энциклопедиясын бүләк итәргә булды. Юбилярга шәһәр мэры һәм Татарстан язучылар берлегенең мактау кәгазьләре, истәлекле бүләкләре бирелде. Ә тагында зур бүләк укучылары һәм каләмдәшләрнең рәхмәте белән хөрмәте. Әлфиянең үзенә дә, поэзиясына да, менә татар хатыннарына хас сабырлык, тугрылык, мәхәббәт барысы да бөркелеп тора. Күптән түгел Әлфия Сидикованың Яктылык сулышы исемле җыентыгы дөнья күрде. Хәзер автор Байкал аръягына сөрелгән репрессия корбаннары турында документаль әсәр яза. Рим Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүген иншалла шагыйрәсе Рәзинә Мөхияр әдәби премия белән бүләкләнде. Саҗидә Сөләйманова исемендәге әлеге премия Татарстан язучылары берлеге һәм Татнефть берләшмәсенең Рухият фондыныкы. Ул 2005 елдан бирле бирелә. Мәшәлләһ, аңа 2 язучы ия. Бүгенге бүләк өченчесе аны Рәзинә Мөхияргә Әлмәттә Саҗидә Сөләймановага багышланган бәйрәмдә тапшырдылар. Шаллы шагыйрәсе бу премияга күңел тәрәзәләре исемле шигырьләр җыентыгы өчен тәкъдим ителгән иде. Бу китап шулай ук үзенең эчтәлеге белән дә, анда тематик төрлелеге белән дә, жанрлар төрлелеге бик кызыклы. Анда лирик, фәлсәфи шигырьләр, дини, иманга юнәлтелгән шигырьләр шактый. Һәм бу китап менә безнең Татарстан Язучылар берлеге идарәсендә расланды. Аны Рухият фонды раслады һәм инде Саҗидә Сөләйманова премиясенә лаек дип тапты. Шаллы кызы Олеся Галимова Мәскәүдә узачак конкурска татар милли киеменнән барачак. Ул бәйрәм оештыручыларның Бөтен Россия бәйгесе финалына узган. Милли костюмны Шаллы дизайнеры Гүзәл Валишина теккән. Олеся башкалада КамАЗ шәһәренең тарихы, гүзәл мәчетләре, үзенчәлекле архитектура һәйкәлләре турында сөйләргә әзерләнә. Күчтән әшидеп татар халкының милли сые чәк-чәк алып барачак. Олесяга уңышлар телибез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Крупнейшая в Европе сеть клиник лазерной косметологии и пластической хирургии Линлайн приглашает врачей-косметологов в свою команду. Телефон 8 800 500 12 64. Ну что, достучался? Достучался. А у нас отличные новости. Проценты за вас заплатит магазин. В корпорации Центр и Селдом покупки в кредит без первого взноса и переплат. 4К телевизор за 1458 рублей в месяц. Корпорация Центр и Селдом. Все как для своих. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж.
Компания «Армада» предлагает супер акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.